Qadrli әни яраткан әби бүген ул 90 яшьлек юбилейда булды. Әхмәт авылында яшәүче Баян Галимова туган көне уңаеннан котлаулар кабул итә. Жылы уңайлы өендә гөлләр чәчәкләр арасында бәхетле картлыгын кичерә ул бүген. Баян Галимова Әхмәт авылының иң өлкән кешесе. Сугыш урлаган яшьлек елларының кадер-хөрмәтен хәзер күрә ул. Шунда туган, шунда үскән, шундан бер кая кузгалмадым мин. Шул 4 ел Турывка гына бардым. 2-3 ел Мәскәү җагына бардым, 1 ел Светлау җагына. Вагонга тиәделәр дә, кая барганны да белмәй, утырттылар да киттеләр. Анда кирпич заводында эшләдек. Яз бардык, кис кайттык инде. Анда кызым ачтык инде, шул хәтле уңайсыз булды, шул хәтле уңайсыз булды. Ярты киләпәй бирәләр, шуның хәтле шипши, ул пешмәгән, ну сугыш туктагач, әпәйләрне дә столовайларны да яхшырттылар. Күпне күрмәде, кирәкмәгәнне ишетмәде ди, аның турында килене Нуриса. Кайнана белән килен әниле кызлы булып, 42 ел бергә яшиләр. Бердән-бер улын ялгызы үстергән ана 4 оныгын аякка бастырып, хәзер оныкчыклар тәрбияләргә булыша. Туган көне иртәсеннән үк өендә телефон тавышы тынмый. Барысы да ак әбине 90-нчы яз иртәсе белән котлый. Мин килгәндә 48 яшендә иде, япь-яшь иде. Кыры иде. Үзегенә торганлык белән властный иде шундай. Но мине бары бер кешегә бирмәде. Үзе дә тимәде, кешегә дә бирмәде, обижать итмәде. Балам бар минем 2 яшьлек килгәндә, шушы балам белән сыйдым мин монда. Баларны сразу үзебезнең фамилиягә күчердек. Шунда бергә үстеләр. 4 булды малайлар. Бөтенесен бер тигез күрделәр. И хәзер дә шулай. Алар 4-се дә хәзер менә мәләкәстә, алар берсен-берсе саклап, берсен-берсе хәбәрләшеп, безгә звонить итеп торалар. Докладны айтта сайын ясыйлар. Кемдә булмаса. Бөтен нәрсә, кайгыбыз, шатлыгыбыз җырт эченнән бер кая да китмәде. Урамга сугышып, без акырып-бакырып чыкмадык бер кайчанда да. Үдә тирлесе булды, савытса шылтырамыйча тормый. 42 ел бит инде ул кеше гомере. Ну, кеше килдереп җирмәдек, Аллага шөкер. Рәхмәт кенә әйтәләр. Шушы яшькә җиткереп, минем үземә дә хәзер 64 яшь. 64 ел бергә әни белән тордык. Үстергән өчен рәхмәт. Зату үстергән өчен үзен хөрмәтле без бегенге көндә. Үзе аерым бүлмәдә тора, ашатабыз, ишерәбез, шасын кертәбез. Безгә рәхмәт кенә укып тора. 4 малайыбызны үстереп бирде. Рәхмәт. Безнең апа, безнең әни яшьли 53 яшендә, 53 яшендә үлеп китте. Шуннан соң безне карашып, үстерешеп, башлы күзле итеп туйлап айырып чыгарды. Аллаһның рәхмәте яусын апага, анарга рәхмәттән кала сүз әйтеп булмый. Аллага шөкер. Хәзер дә килеп хәлен белеп торабыз. Бер авылда яшәсәк тә, авылның бер очында без, бер очында алар. Шулай килеп хәлен белеп торабыз. 90 яшенә җитсә дә Баян апа сәламәтлегеннән зарланмый. Хастаханә карточкасында 89 яшендәген ачтыра. Башында ак чәчләре дә юк хәтта. Әле дә бакчада эшли, өйдәге вак тияккә булыша. Илеки урманда балтырган ашабыз күскән өчен нык Аллага шөкер. Шулай. Җылда пешереп ашыйм кишеткән ашын. Бер тире җәйкене. Җәйкене безнең балаларыбыз балалар белән тула. Бар да кайта балалар. Ой, демисе, үлеп китәләр алар. Картәби, Рөстәмнең малае. Картәби, как жила у тебя ди? Нормальный у меня. У тебя денег есть ты? Ешь меня там, дашь меня ди? Дам меня там. Ә бүген юбилей уңаеннан Баян апаны район җитәкчелеге дә котлады. Россия Федерациясе президентының рәхмәт сүзләрен ирештирделәр. Кем генә килсә дә Баян апага чәчәк бәйләме бүләк итә. Гомер буе матурлык яратучы ак әби яшьлегенең хезмәт җимешләрен бүген татый.